Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хөнәрле үлмәс, хөнәрсез көн күрмәс. Ознакайда кадрларны әзірлеу буенча очрашу узды. Аларга ошады безнең средства индивидуальной бронезащиты киеп карага, шуны хис итеп карага, ничек була микән ул. Бу әле генә башланган программа түгел, без һәр вакыт моны үткәреп торабыз. Сәхнә сәнгатен, Әлмәт артистлары өчен сәхнә сөйләме буенча остахана узды. Мы уже второй день, по 2 часа тренируем свое тело. Вот. Ну а потом разбираем тексты, уже как со словом работать. Эфир серләрен. Телевидение көнендә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр телекомпания безгә кунакка килде. Бүгін республикада үсіп келуші буынға булачак һөнәрләрен максатчан сайлау программалары бар. Ягъни мәсәлән, һәр ведомство кадрлар кытлыгы булмау чараларын үзләре алдан күрергә тырыша. Шундый очрашуларның берсе Ознакайда узды. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Чара Ознакай политехника техникумының актлар залында узды. Спикерлар Росгвардия вәкилләре. Быел алар үзенең мобиль агитацион комплексын оештыра. Аның максаты яшьләрдә ватанпәрвәрлек хиссен һәм ватанны саклау теләген тәрбияләү һәм булачак хезмәттәшләрен алдан әзерләү. Бүгенге үткәргән мероприятиедә яшь җегетләр бик кызыксынды информация, без биргән информацияга. Аларга ошады безнең средства индивидуальной бронезащиты киеп карага, шуны хис итеп карага, ничек була микән ул. Бу әле генә башланган программа түгел, без һәр вакыт моны үткәреп торабыз. Елга әллә ничә тапкыр мәктәпләрдә дә чыгыш ясыйбыз будущие выпускникларга инде для привлечения дальнейшей службы подразделения внешней охраны. Ознакай районы буенча ведомстводан тыш сак бүлеге начальнигы полиция капитаны Рөстәм Вәлиев студентларга Росгвардиядә хезмәтнең барлык якларын ачып бирде. Хезмәт хакыннан алып социаль яклау хукукына кадәр бүген яшьләр өчен әһәмиятле булган һәр нәрсә турында сөйләп үтте. Лекциядән соң егетләр иң кызыклы өлеш шәхси броня чараларын киеп карау мөмкинлегенә ия булдылар. Авыл хуҗалыгы юнәлешендә 4 ел укыячакмын. Әлегә 1нче курста. Ознакайда яшим. Бүгенге чара миңа бик ошады. Бигрәк тә бронежилет һәм шлем киеп карау мизгелләрен ошаттым. Бронежилет, шлем. Җитәкчеләр белдерүенчә, мондый очрашулар яшьләрнең һөнәри билгеләнүендә зур роль уйный. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Аудитория алдында уңышлы чыгыш ясауның серләрен инде. Аудиторияны белү һәм репетиция мәҗбүриме. Әлмәттәч үзәгенең Open Science шәһәр лекторик кысаларында узган чираттагы очрашуда әлмәтлеләр шушы сорауларга җаваплар тапты. Чыгыш ясауга ничек әзерләнергә лекциясенең теле һәм радио алып баручысы, чаралар үткәрүче Камила Ягудин үткәрде. Яхшы чыгыш ясау серләрен безнең төшерү төркемендә белеп кайттым. Сегодня второй раз в вашем прекрасном городе, и надо сказать, что я была прям покорена. Сөйләм матур һәм аңлаешлы булсын өчен аны структуралаштырырга, гади җөмләләр кулланырга, паразит сүзләрдән качарга, паразит сүзләрдән качарга һәм үзеңә ышаныч белән сөйләргә кирәк. Сүзләрне җанлырак һәм тәэсирлерәк итү өчен интонация һәм темп өстендә дә эшләү мөһим. Мы в любой жизненной ситуации каждый день Без һәр көнне үзебезнең фикерне әйтү кирәклеге белән очрашабыз. Әлбәттә, моны матур итеп кенә түгел, әңгәмәдәшебез аңардан нәрсә теләгәнебезне аңласын өчен аңлаешлы итеп эшләү дә бик мөһим. Һәм бүген мин беренчедән бер-беребезне ишетү, икенчедән киләчәктә тормышта практикада файдалана алу өчен мәгълүмат бирәчәкмен. Во-вторых, получить кладезь полезной информации для того, чтобы использовать ее в дальнейшем на практике в жизни. Камила Ягудина мәктәп вакытыннан ук кешеләр алдында чыгыш ясаудан курка. Тик сөйләшергә яратуы көчлерәк булып чыга. Һәм ул үзен ТНВ каналында алып баручы булып сынап карый. Параллель рәвештә радиода эшли, чаралар алып бара башлый. Үзенең тәҗрибәсе буенча чыгыш ясау алдыннан аңа җентекләп әзерләнергә кирәк ди ул. Техническая часть выступления
Это что у нас? Это вот презентация за моей спиной, то есть либо это какие-то слайды, либо у вас может быть аудиоматериал, видеоматериал. То есть когда вы готовитесь к выступлению, обязательно это продумайте. Доклад белән чыгыш ясау, чарада спикер булырга ризалашу һәм хәтта тост әйтү дә күпләр өчен җиңел түгел. Бу халыкка сөйләүдән курку, глоссофобия барлыкка килү аркасында. Аны еш кына кешелек дөньясының иң зур куркуларының берсе дип атыйлар. Белгеч билгеләп үткәнчә, аны якынча 90% кеше кичерә. Чара барышында тамашачылар аудиторияның игътибарын ничек җәлеп итәргә, куркулардан котылырга һәм чыгыш ясарга әзерләнергә булыша торган реаль киңәшләр ишетте. У меня есть опыт публичных выступлений, это очень интересно. И изначально думала, что, возможно, не узнаю чего-то нового, но прям поразительно очень много полезной информации, которую буду применять обязательно на практике. У меня всегда есть такая проблема, что я боюсь выступать. И сегодня я нашла для себя пару новых советов, которыми можно пользоваться, чтобы улучшить качество выступления и меньше бояться перед ним волноваться. Как только мы выходим на сцену, у нас что происходит? У нас происходит ступор. Open Science әлмәттәкнең лекцияләре алга таба да дәвам итәчәк. Чираттагысы 28 ноябрь көнне сәгать 4-тә астрофизик, журналист Борис Штерннан булыр дип көтелә. Алсынур Лия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, сәхнә сөйләме буенча 2 көнлек мастер-класслар сериясе узды. Бу театрлар өчен белгечләр проекты кысаларында Россия театр эшлекләре берлеге ярдәме белән мөмкин булды. Махсус артистлар өчен әзерләнгән чараны хәбәрчебез Асу Әхмәтҗанова да күреп кайтты. Жеңіл қонақтар Урал театрында бүгін 2-ші күні мастер-класслар өтті. Педагог ярдәмендә алар монологлар эшлиләр. Шулай ук төрле мастер-классларда катнашалар. Һәм инде укытучының әйтүе буенча бүгенгә инде нәтиҗәләр бар. Дөрес дикция булдыру, интонация белән идарә итү һәм үз чыгышларының максималь экспрессиясенә ирешергә өйрәнү. Өстәханәнең төп максаты әнә шулардан гыйбарәт. Әлмәт артистларын моңа Татарстанның халык артисты Елена Нинашева өйрәтә. Артистлар өчен төп корал аның тавышы, һәр сүзнең иң ерак тамашачыга да барып җитүе, җанлы, эмоциональ һәм чиста яңгыравы. Бу һөнәр нигезе, ди спикер. Площадка уличная, в принципе, и там требуется, Урам мәйданчыгында эшләүе авыррак. Анда сезне ишетү һәм шул ук вакытта тавышыгызны саклап калу өчен күбрәк чыгымнар таләп ителә. Менә бу серләрне мин ачам да инде, бу тренинг. 2-нче көн инде без үз тәнебезне өйрәтәбез, текстларны анализлыйбыз һәм сүз белән ничек эшләргә өйрәнәбез монда. Это тренинг. Вот мы уже второй день, по 2 часа тренируем свое тело. Вот. Ну а потом разбираем тексты, уже как со словом работать. Яңа техниканы аеруча тырышып үзләштерүчеләр арасында җиңел канатлар театр артисты Камила Кашапова да бар. Балачактан ук ул үзен иҗат киңлегендә күрә һәм аның хыялы тормышка аша. Ул менә инде 8 ел Урам театр артисты. Я считаю, что я лучшая артистка этого театра. Я супер скромная. Сплошные плюсы. Здесь полная свобода для меня. Здесь мне еще нравится уличный театр своей спецификой. Именно то, что мы работаем на улице и напрямую идем на интерактив, на контакт со зрителем. Я могу не в прямом смысле разговаривать, а как-то обращаясь к нему, и у нас уже есть диалог какой-то, мы вытаскиваем, и зритель становится частью нашего. Вот это мне очень нравится. Елена Нинашева башкарылган эшеннән канәгать булуын таный, чөнки нәтиҗәсен күрә. Бу Әлмәтнең мәдәни тормышын үстерүгә бәйләп бетергесез өлеш, ди ул. Очень работоспособны, очень... Алар бик сәләтле труппа артистлары, физик яктан да, күңел халәте буенча да бик көчлеләр. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп киләм һәм эшлим Әлмәттә. По внутренним данным очень сильная труппа. Поэтому я с удовольствием и с радостью приезжаю и работаю. По всей стране сейчас проходят мастер-классы по сценической речи. Хәзер бөтен ил буенча профессиональ труппаларда сәхнә сөйләме буенча остаханәләр уза. Менә безгә дә килеп җитте. Әйе, Урам артистлары өчен бу гадәти вакыйга түгел. Гадәттә без тән пластикасы белән эшлибез. Монда без ничек сөйләвебезгә һәм нәрсә җиткерүебезгә басым ясадык. Мы в основном работаем с пластикой, с физикой тела, а здесь задумались и акцентировали свое внимание на том, как мы говорим, что мы доносим. Асу Әхмәтҗанова, Лия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Называется она «Ку-ку ряд».
Әлбәттә, Татнефть компаниясе тарафыннан уздырыла торган әдәби атна кич проекты дәвам итә. Библионефть тирәлегендә шагыйрә Гөлүсә Батталова һәм үз әйтмешле шигырьләр язучы артист Айдар Шамс белән очрашу узды. Кичә хакында тулырак Рәдифә Ныкманова материалында. Әйдәгез, бергәләп бу кичне шулай матур итик. Очрашуны Татнефть хәйрия фонды Рухият программасы җитәкчесе Алина Мостафина ачып җибәрде. Ул мондый мәйданчыкның эшләве Татнефть тарафыннан сәнгать мәдәният үсешенә саллы өлеш булуыннан тыш, яшьләр өчен шиксез иҗат мөмкинлекләре булуын да ассызыклады. Әдәби атна кич проектының тормышка ашыра башлавына 1 ел тулды. Шул арада Нефтче мәдәният сараенда булдырылган Библионефть тирәлегендә Җәен исә Колабыз мәдәният һәм ял паркында дистәләгән шагыйрьләр һәм язучылар белән очрашулар булып узды. Шуңа өстәп драматургия мәктәбе дә оештырылды. Бу чараларның максаты бер: замандашларыбыз арасында әдәбиятка игътибар һәм кызыксындыруны арттыру. Сиңа сөйләрмен бәхетле көнемне, кояшлы язымны, болытсыз күгемне, уйларым шуалар. Гөлүсә Батталова Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, шагыйрә, прозаик, драматург, телләр белгече. Татнефть компаниясе булдырган Саҗидә Сөләйманова исемендәге кызыксындыру премиясе иясе, Зәкия Туишева исемендәге театр премиясе лауреаты, Тукай исемендәге Әтнә Татар дәүләт драма театры директоры урынбасары булып эшли. Бер йотым бәхет, кесә тулы давыл шигырь җыентыклары авторы. Әлмәт ул безнең әдәби үзәккә дә әйләнеп бара. Раул абый Сабыр Әлмәт язучылар берлеген җитәкли башлаганнан соң, монда чыннан да язучыларга, иҗат кешеләренә игътибар бермә-бер көчәйде. Һәм әйтәсем килә, шушындый чаралар алар бит язучыны үзенең укучылары белән очраштыра, язучыны таныта, кадерли торган чаралар. Бүгенге көндә инде ничектер әдәбиятка бераз гына игътибар кими барган заманда шушындый очрашулар, шушындый югарылыктагы очрашуларның булуы безнең өчен бик рәхәт. Мин әле дә шул җырлап йөргән киле бер егет. Кайтавазлар булып кайттым син. Зараттыңмы мине син? Айрат Шамс үзен шагыйрь дип түгел, шигырь язучы дип таныштыра. Мөслим районы Әмәкәй авылында туып үскән егет Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында эшли, Иделем Окшарлыгы бәйгесе призеры. Иң беренче шигыремне мин хәтерләмим, ләкин ул 2нче сыйныфта кызыл ручка белән дәфтәр битенә язылып, җыртылып алып, янигә китереп торган фотосын җибәрде ул миңа күптән түгел. Язганда инде күбрәк мин яктылык, матурлык турында түгел, күбрәк гражданлык лирикасы дип әйтик. Туры сүзле булырга һәм сүзеңне әйтә белергә өндим. Очрашуга мәктәп укучылары һәм студентлар, укытучылар, язучылар, Әлмәт театры артистлары, журналистлар килгән иде. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Рауил Сабыр кунаклар белән әңгәмә оештырып кына калмыйча, аларның иҗатына әдәби анализ ясады дисәң дә була. Кичәдә шагыйрьләр шигырьләрен укыды, сорауларга җавап бирде. Рәдифә Нығманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген бөтен дөнья телевидение көне. Димәк, безнең дә һөнәри бәйрәмебез. Луч телекомпаниясе 34 ел эчендә көньяк көнчыгыш мәгълүмати тормышының алыштыргысыз өлешенә әверелде. Бу еллар дәвамында без бик күп кызыклы вакыйгалар һәм проектлар аша үттек. Мавыктыргыч тарихлар төшердек. Хәбәрчеләр, операторлар, бухгалтерлар, менеджерлар, машина йөртүчеләр һәм башкалар Луч телекомпаниясе бүген дә бер зур гаилә булып кала. Хезмәттәшләребезнең эше көндәлек яңалыклар чыгару кысаларыннан бик еракка чыга. Бу күп санлы тапшырулар булдыру буенча зур хезмәт, сайт һәм социаль челтәрләр өстендә актив һәм нәтиҗәле эш. Бу ел аеруча әһәмиятле вакыйга. Луч балалар медиа мәктәбе ачылуы белән истә калды. Безнең яшь хәбәрчеләребез тәҗрибәле кураторларның сизгер җитәкчелеге астында инде актив рәвештә төшерүләргә чыга. Үзләренең беренче репортажларын тудыра. Моннан тыш телекомпания диварларында даими рәвештә мавыктыргыч экскурсияләр үткәрелә. Биредә телевизион осталыкның бөтен серләре ачыла. Шулай бүген телевидениеның бәйрәм көнендә иң яшь тамашачыларыбыз Русалочка балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр телеэфир серләре белән танышырга килделәр. Какие большие люди к нам идут! Луч телекомпаниясенең бүгенге кунаклары аеруча кызыксынучан булды. Балалар телевидение дөньясының сәхнә арты белән танышып, үзебезне дә бала чакка алып кайтты. Взрослые, если грустите, кошки скребут на душе, детство в аптеке спросите,
капельках или в дроже. Хезмәттәшләребез балаларга телекомпаниябез буйлап экскурсия уздырды. Аларга үзләрен өчен тележурналистлар итеп хис итәргә мөмкинлек бирде. Яшь кунаклар профессионалларның эшен күзәтеп кенә калмыйча, эш процессында да актив катнашты. Алар тавыш яздыру бүлмәсендә шигырьләр дә яздырды. И сказала: слушай, выручи, покушай. Я поел немного, разве не подмога? Экскурсия барышында балалар телекомпания эшенең үзенчәлекләре, тарихы турында да белде. Һәм әлбәттә истәлеккә һәркем студиядә фотога төшеп кайтып китте. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сотама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Сән сау булыгыз.